Башкорт батыры Таһир Күсемовтың тууына быйыл 115 ел. Советтар Союзы героyының истәлеге нисек хаклана һәм уның хәтерен мәңгеләштерү өчен инде саралар оештырыла. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Яштанова. Программабызның кунагы 112-нче Башкорт кавалерия дивизия музееның гыйльми хезмәткәре Гөлназ Кинябаева. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Гөлназ, шулай итеп музейда 112-нче Башкорт кавалерия дивизияның музеенда мугаенда Советтар Союзы герое Таһир Күсемовтың үзенең айрым бер мөеше күргәзмәһе бардыр. Әлбәттә, Таһир Таип улына багышланган безнең экспозиция бар. Унда Совет осоры каралтылары белән җиһазланган, аның эш кабинетына охшатып эшләнгән экспозиция һәм Таһир Таип улының бюсты, шәхси документтары, бергә Хугышта катнашкан коралдаштары, дуслары тарафынан бүләк ителгән кылыс һәм уның биография турында стенд урнаштырылган. Унан башка безнең музейда Таһир Таип улының хәрби эшмәкәрлегенең иң сагу битенә Днепр ярындагы алышка багышланган диорама бар. Ул диорама ошо Днепр елгаһының икенче ярына сыгу күренешен хүрәтләй. Санапта Днепрды аша сыгу ул Советтар Союзы герое Таһир Күсемовтың иң сагу ошондай хәрби бәрелештәрнең берсе дип атала һәм яңшымак Советтар Союзы герое исеменә тап ошо өчен Днепр аша сыгу өчен бирелә. Ысынлапта шулай, нишен дигәндә Днепр елгаһының икенче ярына сыккан вакытта тап Таһир Таип улы командалык иткән 58-нче кавалерия полкының 4-нче эскадроны иң беренче булып каршы як ярга миномет һәм артиллерия уты астында сыгуга өлгәшә һәм ошо унан һоң бүтән 58-нче полк каршы якка сыга, унан һоң инде 7-нче кавалерия корпусы тулыһынча уларның артыннан килә һәм ошо операцияны оста итеп оештырганы өчен Таһир Таип улына иң тәүдә 3-нче дәрәҗә Суворов ордены тапшырыла һәм шуңа кыйгары наградлардан һанала. 44-нче елда инде Советтар Союзы герое дигән исем бирелә. Гомумән 112-нче Башкорт кавалерия дивизиясының тарихын искә алһак, ошо Днепр аша сыгу ул иң көсөргәнешле, иң зур алыштарның бере һанала һәм Башкорт ягерләренең бик күптәренә шулай кыйгары хәрби наградлар тапшырылган, шулай бит. Ысынлап та шулай, 112-нче Башкорт кавалерия, адактан 16-нчы гвардия кавалерия дивизиясында 70-шеге Советтар Союзы герое булган, шуларның 54-нә тап ошо Днепр буендагы алыш элемтәләре буенча Советтар Союзы герое дигән исем бирелә. Ни тиклем ген тәслимгә алышыр кирәк? 54 кешегә Советтар Союзы герое дигән зур баһа лайык булгансы, шулай бит. Һәм бына ошо яу тураһында гомумән 112-нче Башкорт кавалериясының яу юлы тураһында һеҙҙең музейда тагын инде истәлектәр, экспозициялар һаклана. Безнең музейда гомумән 112-нче Башкорт кавалерия дивизиясының оештырылгандан алып еңү моментына килеп еткәнгә хәтлем бүтән тарихи биттәрендә сагылдырып эшләргә тырышабыз. Һәр бер әһәмиятле тарихи вакыйга буенча без саралар үткәрәбез. Мен бына Таһир Күсемов тураһында айрым әйтеп үтәргә теләр идем. Ул безнең дивизияның гына түгел, Башкортстандың, бәлки илебезнең дә арзаклы, әһәмиятле, хөрмәтле шәхесләренең берсе буларак без ел һайын уга арнап саралар үткәрәбез. Бына мәсәлән 2018 елда Таһир Күсемовка арналган саңгы ярышы үткәргән. Чөнки ни өчен дип әйткәндә, ул бик оста саңгысы ла булган. Дивизия оештырылган гына вакытта 42-нче елда дивизияла кышкы кросс үткәрелә. Шунда ул 10 километрга йөгереп иң беренче булып килә һәм
еңүселәрне котлап, шул ярышка йомгаклау яһаган вакытта Минегали Шайморатов әйтә инде, безгә аттардан төшеп, агас аттарда ла йөрергә туры киләсәк дип һәм ысынлап та Таһир Кусимов ул атта гына түгел, гомер буена саңгыла ла бик оста йөргән. Һәм ошо айканлы без яшь буынды спортка алыктыру максаты менән дә шул саңгы ярыш үткәрдек инде һәм тагы ла безнең музей хезмәткәрләре тарафыннан эшләнгән еңүҙең агас аттары дигән программа бар. 2022 елда шул программа менән балалар алдында сыгыш яһанык инде. Бу саңгылар тураһында димәк. Саңгылар һәм саңгысы яугирҙәр тураһында, саңгы спортының еңүҙе якынайтыуга булган әһәмияте тураһында һәм 22 елда, 23 елда Днепр ярындагы алыштың 2 еллыгына арнап саралар үткәрдек һәм шулай ук дивизияла 3 генерал булган бит инде. Ул бере Минегали Шайморатов, икенчесе Таһир Кусимов һәм Григорий Белов. Безнең 3 генерал дигән саралар циклы бар. Шуларның бере Таһир Таип улына арнап былтыр үс генералдың бере Таһир Таипов дигән тарихи сәгать, тарихи дәрес балаларга үткәрдек. Һәм бына быел безнең ардаклы Таһир Таип улының 115 тууына 115 елга арнап өр-яңы программа менән 14 февральда Орион мәдәният һарайында мәктәп балалары өчен чыгыш яһанык. Бу сарала безнең коллегаларыбыз Әбели районының Кусим авылынан, юбилярдың Тибетәйгенде туган авылынан делегация килде һәм улар сара сектәрендә үзләренең күргәзмәһе менән катнаштылар. Ул күргәзмәлә Батырдың шәхси әйберләре, документтары һәм кылысы куелды. Гомумән әйткәндә, бына ике музей араһында бәйләнеш, хезмәттәшлек бармы? Әбел районындагы Кусимовтың туган ягындагы музей һәм һеҙҙең арала? Әлбиттә, безнең ике музей араһында бик тыгыз бәйләнеш бар дип әйтермен, чөнки безнең музей күбрәк дивизияның гомумән яу юлы буенча эшләһә, Әбелдәге музейда Таһир Таип улының биографиясына кагышлы экспонаттар күбрәк. Улар безгә ярдәм итеп бирә, без уларга ярдәм итеп бирәбез. Берсен генә әйткәндә, бергә эшләгәндә һөҗүмтәләрдә яхшырак була. Бына һеҙ әйттегеҙ, күп программалар эшләнгән, саралар ҡаралған дип. Һәм ошо сараларға киләме һуң ҡараусылар, күреүселәр? Бөгөн икенсе бөтә дөнья һуғышының тарихына, Бөйөк Ватан һуғышының тарихына иғтибар арта дип әйтеп буламы? Бүгенге көндә бигерәк тә Бөйөк Ватан һуғышы тарихына иғтибар ҙур, бигерәк тә йәш балалар, уҡыусы балалар, ҡыҙыҡһыналар. Атап әйткәндә, безнең музейға аҙна һайын, аҙнаһына 1 тапҡыр, 2 тапҡыр булһа ла, мотлаҡ рәүештә Шайморатов кластарынан киләләр, экскурсияла ҡатнашырға теләк белдереп, унан һуң һәр бер сарага ла әүҙем киләләр, ҡатнашалар. Был нимә тип әйтер инем? Алдағы йылдар менән сағыштырмалы рәүештә хәҙерге ваҡытта балалар әҙерлек менән киләләр. Улар ниндәй музейға килгәндәрен белеп, алдан әҙерләнеп, һорауҙар әҙерләп, бәлки улар махсус рәүештә әле әҙерләнмәйҙер, мәктәптә ошо эш яҡшы ҡуйылғандыр бәлки. Шулай да аңларға була, әгәр ҙә был раҫ икән, ул бигерәк тә яҡшы, сөнки тәрбиә эше ул бер яҡлы ғына булырға тейеш түгел, музейҙа ғына түгел. Ғаиләнән башланып, мәктәптә дауам ителеп, музейҙа нығытылырға тейеш дип уйлайым. Ғөмүмән, ни тиклем бына ошондай әҙерлекле килгән балалар менән, тамашасылар менән тип әйтәйек, уларға саралар үткәреү, улар менән аралашыу һеҙҙең өсөн яҡшы?
Әлбиттә, яхшы гына түгел күңелле. Без әзерлекле балаларды, әзерлекһез балаларды, ниндәй генә балалар килһәләр дә, үзебез күтәргән темалар буенча аларга мөмкин тиклем тулырак мәгълүмат бирергә тырышабыз һәм үзебезнең ватаныбызның, туган илебезнең, республикабызның, батырларыбызның биографияна, тарихына һөю уятырга һәм илһөярлек тойгысын уятырга һәм ныгытырга тырышабыз. Шулай итеп, Таһир Күсемовтың биографияһы һәм уның батырлыгы менән танышырга теләгән кешеләрде һез касан үзегезнең күргәзмә залдарыгызга көтеп каласыз? Безнең музей көн һайын эшләй. Безгә килер алдыннан шылтырату мөһим, чөнки кәрәкле вакытка алдан язылырга кирәк. Телефон һандары 227-5202, 227-47-57. Яки мәгълүматты сайтта табырга була һеҙҙең? Безнең ВКонтакте селтәрендә музейның берләшмәһе бар. Шунда киләһе саралар тураһында реклама алдан куела. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, 112-нче Башҡорт кавалерия дивизияһы музейының ғилми хеҙмәткәре Гөлназ Кинйәбаева менән Таһир Күсемовты иҫкә алдыҡ. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.